Бүгін 2 Ми-8 вертолетін авиалеса охрана учреждениесіне топшырдылар. Олар Россияның Ирак көнчыгышы һәм Сібір ормандарында янгын белән көрәшү өчен кирәк. Qozon vertolyot zavodi qo'yilgan burishni vaqtidan alda o'tadi. 2 oy deganda vertolyotlarni әзер иттек. Biz мындай вертолетларны күптән көттек. Олар десантчыларны утырткан килеш янгыннарны ачыкларга мөмкинлек бирә. Димәк, ут белән көрәш тизрәк барачак дигән сүз. Ми-8 вертолетлары температура үзгәрешләренә бирешми. -50 градуста да, +50 дә эшлиләр. Өстәмә ягулык багы бар. Димәк, техника ерак арага оча ала дигән сүз. Моннан тыш вертолет үз бортында 4 тоннага кадәр йөк күтәрә ала. Эштә исә бер юлы 22 десантчы утырып оча ала. Аларның җиһазлары һәм эш кораллары өчен дә биредә урын җитәрлек. Вертолетлар күрше Мариэлда җәйге янгын вакытында нәтиҗәле эшләде инде. Bu vertolyotlar бик ышанычлы, аеруча төрле һава шартларында эшли алулары мөһим. Көчле төтен булганда да аларда куркыныч түгел. Мондай контрактларны вакытында үтәү Казан вертолет заводы алдында яңа мөмкинлекләр ача. Вертолет заводы көп кенә шушындай заказчиклар белән эшләп бара. Бу МЧС буенча да, бу санитарный вертолетлар ясау буенча да. Менә бүген көндә инде шушы авиалис охранасы белән дә системлы эш алып барсак, мин уйлыйм киләсе елга, алдагы елларда да безнең заказлар тагын да зураячак. Урманнарны саклау оешмасы белән хезмәттәшлек моның белән генә тукталмый. Киләсе елда учреждениегә тагын 4 Ми-8 вертолетін тапшырачаклар. Хәзер цехларда аларны җыя башлаганнар. Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.